Какими языками еще владеете? Татарский. Кәусәрия Крымкина бүгін Мәскәу мәдәният үзәгендә ике эшне бер юлы диярлек башкарды. Башта вакцина ясату пунктында прививка кодатты, чират көткәндә жан исәптә дә катнашырга өлгерде. Килгәч инде катнаштым, нишләп катнашмаска? Белергә кирәк бит инде, барыбер кызы күпме кеше дөньяда яши. Добрый день, можно переписаться? Жан исәп хезмәткәрләре монда иртәнге сәгать 10-нан кичке сәгать 8-гә кадәр эшли. Гадәттә участокларга өлкәннәр күбрәк килә, ди халык санын алучы Роза Кутузова. Төп эше мәктәптә, монда контролер вазифасын башкара. Көне буе җыелган мәгълүматны туплап Мәскәү районы хакимиятенә тапшыра. Иногда вот бывает 3-4 человек иногда. Кайбер көннәрне 3-4 кеше генә кирип чыга, ә бүген кеше өзелми. Берничә сәгать эчендә инде 15 кешене кабул иттем. Самое главное участвую. Бу чарада катнашу бик мөһим. Россиядә булган гомуми вазгыятьне белер өчен кирәк дип уйлыйм. Казанның Мәскәү районында гына 6 стационар участок эшли. Аның 4-се менә шундый мәдәният йортларында һәм хакимият биналарында урнашса, 2-се күп функцияле үзәкләрдә эшли. Ваше образование какое? Высшее. Күп функцияле үзәктә дә җан исәптә катнашырга теләүчеләр саны шактый. Монда гадәттә Казанда яшәп торыр урны башка төбәкләрдә дип теркәлгән. Күп вакытта өйдә булмаган кешеләр күбрәк килә, ди белгечләр. Беренче көннәрне халык әзрәк килде. Хәзер көненә 50 кеше кабул итәбез. Я побоялась, что я не услышу звонка. Мин бераз ношаррак ишетем. Иде халык санын алучы килүен ишетмем дип куркып, үзем килдем. Татарстанда халык санын алу өчен шундый 430 стационар участок эшли. Аларның 50-се Казанда урнашкан. Аларның адресларын Татарстан стат сайтыннан карап белергә мөмкин. Динә Исамдинова, Гадел Миндубаев, Юнгогас РКНЛА.